Көзілі күңел күзгісі. Көзілі фикір езағына сөз ашқышы. Жанлы сөйлем, ихлас аралашу, көзге көз қарашып тапшыруында. Син минем шатлыгым, күңелемнең ялкыны, күзләремнең яктысы син айым. Син минем алтыным, көчле йөрәк ялкыным, күңелемнең ышкыны син айым. Бу матур шигъри юллар салынган җырны сез яратып тыңлаган, танылган җырчыбыз Рәдиф Зарипов башкара. Якынрак килегез, бүген бик матур булачак тапшыру. Аңлап та торасыздыр, кем икән аның хуҗасы, бу сүзләрнең кем икән бу сүзләргә хуҗа дип тә уйлана торгансыздыр. Күзгә күз карашып тапшыруын башлыйбыз, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, туган тел дулкыннарына киләнгәнсез. Әйе, сез әйтерсез, бу сүзләр әлбәттә җырлар аша гашыйк җаннарга тапшырыла торгандыр, ләкин бу җырларның бик күп мәхәббәт җырларының, башка җырларның да тәнкыйтьчесе дә, беренче тыңлаучысы да Рәдифнең тормыш иптәше, хәләле, бөтенебездә хөрмәт иткән, яраткан күп кырлы талант иясе, Башкортстанның атказанган артисты Земфира Байбулдина. Бу матур гаилә бүген бездә кунакта. Исәннәрмесез? Исәнмесез. Һаумыгыз. Кәйфләрен ничек? Һеҙҙең әйткән һүҙҙәрҙән һуң был һүҙҙәр беҙгә ҡағыла микәнне тип уйлап ултырам, Зифа апай, дөрөҫөрәге. Шул тиклем һеҙ һәр бер һүҙегеҙ үҙе бер шиғыр була бит инде. Шуға әйтмәсә дә теге җырның теге сүзләрен ишеткәч мәйтәм, бу нинди матур шигырь. Мин дә шулай дип уйлап утырам. Нинди матур гына шигырь яңгырый икән дип тыңлап утырсам, акасы минең җырдан что-то таныш сүзләр мәйтәм. Айым тигәс миңа барып итә башланы мәйтәм. Зифа апай, ни арала шиғыр яҙып ул өлгөрҙө икән дип утырабыз. Шигырь язып, өлгөрөп торасы түгел, бүген сезнең шигъри моңлы күңелләрегезне ачып теләгендә миңа бүген шундый форсат диде, шундый сәбәп булды шакыргач. Земфира икенче якта утыра. Ул кемнәребез хакында гына матур тапшырулар эшләмәде. Кемнәребезнең иҗатларын матур итеп эфир дулкыннарында яктыртмады. Шәхсән минем дә бөтен телевизор караучыларыбыз алдына тагын да Земфира, сиңа бик зур рәхмәтләр дә әйтеп үтәсем килә. Алдан ук бик теләп, бик ихлас чакырып алганмын. Күз алдында барлыкка килгәнрәк гаилә дип тә берни кадәр әйтә алам. Чөнки телевидение, радио тирәсендә бергә эшләгән еллар бар иде, бергә ваклаган көннәр бар иде. Шул тарафларда бик матур, хәтердә шул кадәр уелып калган аралык ул Гәлсәр Сандугач проекты. Шул заманнарда ул вакытта билгесез булган моңлы бер тавыш пәйда булды. Халык якын итеп алды. 19-20 яшьләр генә тирәседер Рәдиф сиңа. Әнкәй балан җыя, елама җырлары белән халык күңелендә 21 яшьтә иде. 21 яшьтә тиз үзен-үзе картайта. Әмма һаман яшәп тиз арада Минән калышмаска тырыша. әйе, танылу табып китеп, һәм шул вакыт аралыгыннан матур күтәрелештә иҗат гомере үтеп килә Рәдиф. Һәм бу җырларның сагында Земфира. Әлбәттә, бу хакта без әле күп сөйләшәчәкбез. Менә иң кызыклы сораудан, хәтта мин дә белми торганнан башлап китик әле. Гәлсәр бу яклап Земфира проекты, икенче яклап Рәдиф җырлый башлады. Танышу берегез җырлап, берегез проект авторы буларак кына киткәндер. Гомумән бер-береңә якыная бару, Рәдиф Земфиралы, Земфира Рәдифле булган чак. Мин тыңлыйм сездә. Шулай. Аны инде ул сорауны бик күп бирәләр инде. Безнең өйдә дә 3 журналист бар. Икәү инде. Ладно. Өченчесе пока бәлки кирәк әле. Аны кызыксынганнар әле, аңлап бетмәй әле пока София. Һәр вакыт сорыйлар инде. Әти, менә сез ничек каян танышып киттегез, әни белән ничегрәк ни? Ул алып баручы идеме? Син җырладыңмы дип алар сорашалар инде. Уларның әле шундый теге вакытлары. Малайның бигрәк Беләселәре килә, сыналар инде. Нишләп? Малайнык безнең Нурсултан улым, ул бигрәк теге бүтән әйбергә мин үзем дә аптырап киттем. Игътибарлы, менә шул хәтерем игътибар аның каян киләдер инде ул. Мин аның яшендә булганда теге ничектиләр безнең халыкта ике ятып төшенмә кермәгән әйберләрне, менә бер вакытта да кызыксынган булмаган әйберләрне ул кайвакытны шундый сорау биреп куялар, теге аптырашта каласың инде. Менә бездә шул халәттә әйдә тыңлыйк әле ничек булды бу танышу.
Но аны Ну ничек булды? Һин һөйлә. Һин мине кайда күрдең? Беренче дип әйтте. Мине үзем әле кызык. Ничек булды? Беренче тапкыр мен сине күрдем конкурста, без отборочный турга килгәндә, беренче тапкыр шунда. Һәзер Риф килтереп кертте, мин исләйм. Иң беренче безнең Шәп егетләр дип Башкада безнең булды Риф Арсланов. Башкада. Ул кызык инде ул. Рефинде ул безнең бик күпләргә башкада булды бугай, әмма ләкин мондый отышлы гаилә, хәтта әйтәм, иң беренче чиратта тора торганы булып калды. Риф үзе лә һизмәй калды бугай ул. Чөнки ул миңа алдан әйтеп килә иде, 2005 елда береннән бере һәләтле яшьтәр килә башланы бит инде. Бына тагы шәп егет бар инде. Ул ике шәп егет дип һөйләй инде. Бере Әбиялидәге, бере Салават районыннан, икеһе лә озын, икеһе лә шәп йырлайҙар. Вилдан Яруллин кемеһендер караван һарайга алган инде. Унда теге ушлай гына беләбез инде. Конкрет исемдәр менән түгел. Шулар килә. Мен әйтәм, ну килһендер. Бер мәл балар килеп керделәр. Без радио ягында иҫләйһегеҙ микән? Безнең редакция була торгайны. Азранда юлдаш, по-моему, радиосы. Ну, элек тә юлдаш ине, ләкин унда теге Фәннур Мөхәррәмович ул вакытта безгә биреп куйган, ул ике бүлмәлерәк, ничектер иркен ине. Шуннан балар килеп кергән иҫләйем, икеһе ябык, озон, теге студентлар, укып саҡ укып бөткәндәр сәнғәт училищеһын, йырҙарын, быға тиклем йырҙарын тыңлап ҡараныҡ микән? Ҡарағанбыҙҙыр бит, ҡарамаһаҡ саҡырмаҫ инем. Ҡараныҡ та, ну, йырсылар, улар күп бит инде улар миңә. Шуның менән бөттө ул хәл. Күрҙек, шәп йырлайҙар, икеһе лә тауышлы, моңлы, ул береһе булды Рәдиф Зарипов, икенсе Рөстәм Шаһбалов. Былар ишәй ҡушай гелән икеһе бер-бери менән айырылмаҫ дуҫ. Студент йылдары бергә йәшәгәндәр. Шулай бергә бер үк йырҙарға ғашиҡтар улар бит. Икеһе лә Салауат Фәтхетдинов менән ауырыйҙар шул ваҡытта. Икеһенең дә хыял уның уҡыуына, уның теге уҡытҡан классына эләгеү. Ну шундайыраҡ икеһе йәш егет дип әйтәйек инде. Ысынлап та беренсе минән һорайҙар инде. Нурсултан һорай ул, Камила ла һорап ҡуя. Әсәй, вот һин атайҙы күрҙең дә, һин шундуҡ ғашиҡ булдыңмы тиҙәр инде. Улар әллә нимәләр һорайҙар ул тағылар. Әллә нимәләр һорап ҡуйырға, ҡыҙарып китәң. Шунан уйлайым да әлеге мәлдә юҡтыр тип әйтәм. Юҡтыр, сөнки күмәктәр бит инде улар, ҡыҙҙар, егеттәр. Унда нисектер мин эш менән яна инем. Үҙемә инде ул ваҡытта 30 йәш, бөтә ғүмер ошо телевидениела, көнө, төнө, без шунда үткән ваҡыт бит инде. Гастролләрдә азаттан гастрольләр башланды бит, концертҡа сыға башладык. Мин аны белмәйем, нисектер аның турында уйланға булмады. Но күңелгә ятҡан кеше булса, ул сразу ятышлы була инде. Күңелгә ятса ятайын, ятмаса юҡ. Шуңа күрә. Ҡайсы ваҡытта итеп ҡалды менә. Булды, булды. Ну, миңә Рөстәм Шаһбалов тан сығып һораған. Ул миңә әйттең һин аны. Миңә йыр керткәндәр дә инде, шул Риф менән кергәндә инде, минең урын бер мөйөштә генә ине. Шунан был һораған инде. Был бит бер кемдә лә белмәгән кеше, шул ижадта сумып, йыр яҙып, батып, ул бик кеше белмәгән кеше ине ул. Һәм Рөстәмдән һораған, анауында мөйөштә ҡара кейемдә ултырған кем булды ул тигән инде. Мин унда ҡара кейемдә ултырған шул мин булғаным инде. Нишә гына былай тигән инде. Март айында килделәр йырҙарын килтерергә, йырҙарын алып килделәр студияға. Март айы икән иҫләйем, сөнки һәр ай яңы бер 10-15 йырсы сығара инек. Һәр ай һайын. Май айында былар сыҡты эфирға. Һәм бына шул көндә съемкаға киләләр бит инде. Шунан бер ҡарайым, беҙ теплоходта беҙҙең менән эшләгән Оксана Мөхәмәтйәнова тигән ҡыҙыҡайҙың дипломын йыуырға киттек. Имештә диплом йыуып теплоходта, шунда уҡ съемка эшләйбеҙ нимәлер. Бөтә гәлсәр егеттәре, гәлсәр ҡыҙҙары һәм беҙҙең эшләгән редакциялар. Барыбыҙ да йәштәр ул ваҡытта, ул 14 йыл элек бит инде. Шунда бөтәбеҙ бергә эйәрлешеп сығып киттек, бер теплоход снимай итеп шунда йөрөйбеҙ. Шунда съемкалар эшләп. Шунан нисектер ҡыҙҙар миңә әйтәләр бит инде. Зарипов һинең эргәңә гелән ултырырға тырыша. Ылыға. Зарипов шулай та, шунан бейергә саҡыралар бит инде. Был мине саҡырған була инде. Ну, мин нисектер баласаға ҡарайым инде башта. Үзеңдә берәр ни килтерәймесең мында йөрәктә? Шунан бармы юҡмы?
Ана шул теплоходтан һуң немәлер келтереп киткән. Булгандыр инде бер нәрсәсе. Шунда бейник, шунан бейгән дитлейм шул теплоходта. Калгансын бер нәрсә дә истәмәгән. Калганы күзне ачып җибәргәннәр 3 бала. Менә шулнан һуң без итлейбез Зифа апай. Калган аерым Менә башкасын әлегеләр бер баягы нәрсә шул риф, шуннан һуң кемдердер таралыштылар ул теплоходтан һуң. Кемдердер йыйналышып киттек, тагыла без дәвам итәргә ресторанганмы, кайдалыр кафега. Шундагы дискотекагамы, нәмәгәме без әйәренче бер төркем киттек, парлашып. Менә шул киткәндәрдән Ибатуллиндар гаиләһе барлыкка килде. Һәм безнең гаилә барлыкка килде. Онда почти була торган гына гаиләләр бар иде, но кемдер тормайстып калып, бара була алмадылар бит. Шул ике гаилә точно. Ике гаилә шул бер дискотекага киткәндән ике гаилә шул елда тауды. Рәдиф ишетмәгәндә Сулейман Зинфира. Рәдифкә кадәрле булганда, Зинфира кадәрле Зинфира булып, җигетедә булмай йөрмәгән инде дип утыралар телевизор караучылар. Бик каты бәрелешләр булмадымы? Тик калдыра торган егетләр белән Рәдиф арасында. Юк, вот шул вакытта гомумән ниндидер тынычлык идеме? Яңгырлык, тыныслык, тик иҗатка бирелүсәнлек. Үзең сыдырып салып, тегеләр куып иткән чакма. Сөнки быга тиклем дип әйтәйек инде 26 яшьтә нисектер кияүгә сыгып маташулар булды бит инде минем. Туйдар эшләп, зур туйдар эшләп, никахтар узгарып, нисектер бына ошо тормышым минең Рәдифкә тиклем әле уйлаһаң гомумән юк күк күренә ул. Ул минең менән булган күк түгел. Сөнки ул бәлки минең кеше булмагандыр. Бәлки ул минең нисектер шулай булырга тиештер дип кабул итәм, ләкин мин унан да үземә ниндидер дәрес алдым, хабак алдым, ниндидер тормыш сынаулары үтәргә шулай кирәк булгандыр дип уйлыйм инде. Һәм ошо ара безнең ләкин без ул беренче үземнең тормыш иптәшем белән дә без теге талашып хугышып түгел, ләкин матур итеп хушлаштык. Цивильный гына. Без һаман да аралашабыз. Рәдиф тә уның менән, ул миңа дус ине. Әйткем килә, Рәдифте осратып, Рәдифкә мин нык гашык булдым дип әйтермен. Менә шуны бит инде мин баядан бирле көтеп утырам. Мин ысын мәгънәһендә ул касан булганын әйтә алмыйм, ләкин бына шул тиклем йөрәккә үтүе, бәлки уның йырдар аша булды микән ул. Бәлки ул һәрбер миңа шылтыраталар да, хитпарат була торган бит. Бабайыла, әбиелә, кызыла, егетелә шылтырата. Нишәп Зариповты һаман икенче урынга куягыз? Нишәп Зарипов һаман өченчелә? Нигә ул белән Ибатуллинда не теге колын беренчелә? Рәдифкә иткән йырсы юк һеҙҙең гәлсәрдә. Бына һәр вакыт миңа шулай итеп шылтыраталар. Бәлки шунан ниндидер игътибар итә башлаганыммы? Сиңа теге былай әйтә, тамашачыларың да ярдәм итә. Ярдәм итеп, шунан тыңлай башланым бит инде. Шунан теге игътибар иткәнем микән? Менә шундай уй булды һәм ысын мәгънәһендә миңа әйтәләрне ул һинән бәләкәй. Нишләп булай таһың, ялгышаһың? Миңа арагыз яракмы? Бер уңайдан гына сорап китәләр. 8 яшь, почти 9 ел. Була бит инде. Зур кешеләр дә әйтте, җитәкчеләр дә әйтте. Ялгышмассыңмы? Тагыла яңлышмайһыңмы дип. Сөнки теге беренче кияүдә яшерәк ине бит дип әйтүселәр булды. Ләкин минең ата-сәйгенә бер нәмә әйтмәне. Сөнки улар миңа нисектер кысылмадылар да бер вакытта ла, ышангандармы, үз гөнемдә үзем күреп бәләкәйдән яшәгәнгәме, шуга улар ышанмадылар. Атайым гына әйтте, үҙең ҡарайың инде, тине инде. Үҙең ҡарайың дип шулайыраҡ әйтте инде. Рәдифнең тирә-ягында бер ҡыз да булмаған, дисәләр. Шундай сылыу егет, шундай моңлы тауышы белән. Анда теге WhatsApp чистарткан кебек ашискалар ясау ауырға туры килмәдеме? Уныҡы булғандыр. Ауырға туры килмәдеме? Зинфираға ауырға туры килмәдеме? Миңә, мин юҡ ауырға, мин ундайҙа ҡаршылыҡты күрмәдең. Вообще күрмәнем. Һиҙмәнем дә лә, фанатлар да бар бит әле. Шул ук теге радиода фанатлар бар, телевидениеда фанатлар да бар бит әле аның тауышына. Ул студент егет, уның әлбиттә ул уйланып йөрөгәндер, уның уйланганын мин һиҙәйнем. Әле уйланып утыра. Хәзер минең фанатлар аңа язалар, үзенә язалар. Аллага шөкер, матур гаилә барлыкка килгәнлектән менә биредә инде без кинәнеп сөйләшеп утырырга мөмкин. Кайсы яклап кирсәң дә сезне ашып
рәхәт кичәсе килә бүгенге минутларда. Инде иҗат берегез бик данлыклы республикабызның Салават районы якларынан, икенчегез республикабызга туш өлеш керткән Гафури якларынан Сәйд баба кызы. Шулай матур иттереп гаилә корып, иш бала тәрбияләп, иҗатта да парлап канат кагасыз. Рәдиф, ничек уйлыйсың, синең җырларыңа, синең моңнарыңа, йөрәгеңнең булмышына йогынтысы, тәэсире барыбер бик көчле булдыдыр. Менә шушы гаилә барлыкка килү һәм янәшәңдә шундый кеше барлыкка килү. Ничек әйтәсең ул хакта? Менә җитдирәк сорау бирәм хәзер Рәдифкә. Иң беренче иҗаткан җырым Балан җиянкәй булды, Исеңдәме җырлары булды. Иң беренче менә Гәлсәр Сандугачка килгәч, үзем җырлар иҗат итә башладым бит инде. Ул берничә көн эчендә хатта. Берничә көн эчендә, бик зур рәхмәтлемен шулай ук менә Нурлан Ганиевка. Ул җырлар шулай ук менә теге уйламаган җирдән авылга мин безнең как раз беренче белән икенче тур арасында вакыт бар иде. Монда бер ай вакыт әзерләнергә бирәләр. Вакыт бар иде. Шунда мин авылга кайттым да, истә әни миергә бер менә Атна газета. Атна газета. Шуны гына мия бирде дә, менә карале, менә монда матур шигырьләр бар ди, текст миергә әйтә инде. Менә мәйтәм, мин җырлар язарга, шундый текст эзләйм дигәч, шун әни әйтә, менә монда атна газетында матур шигырьләр бар, бәлки сиңа кирәк булыр, бәлки шуңа бер-ике язырсың, бәлки сиңа ничектер ярдәм итер булар дигәч, мин укыдым да, минем шундук бу текст күңелгә ятты. Һәм шул ук вакытта мин анда Балан җиянкәй и как раз Исеңдәме дигән шул текстлар Нурлан Ганиевның. Нурлан Ганиев шулай ук студент, БГПУда укып йөргән яшь студент. Аның беренче шигырьләрен, аның да беренче язган шигырьләре иде. Гомер йомгагын синсез үтәм, сагынудан йөрәк төтелгән. Сиңа булган мәхәббәтем ялкын, мәңге сүнмәс китми күңелдән. Нигә юллар безнең аймалыш булдылар? Үтсә дә еллар, һаман сагынам, сагынам, һаман яратам. Нигә юллар безнең аймалыш булдылар? Үтсә дә еллар, һаман сагынам, сагынам, һаман яратам. Син бүгенге Рәдиф булыр идеңме, менә бу матур кай булмаса? Бүген синең бөтен дөнья түгәрәк, гаиләк, балалар турында сүз бармый, иҗатта. Бәлки түбәнрәк, бәлки кем белә, әйтеп карасын әле, может, бәлки биегрәк тә булыр идем дигән уйда кешегә булырга мөмкин име? Әйттирик әле. Бәлки мин камасала бирәмдер уга. Булыр идеме бүгенге Рәдиф? Беренчектә әйтә алмыйм, аны Аллаһ Тәгалә үзе генә белә инде. Ничегрәк хәл булыр икән, булыр идем икән, яхшырак булыр. Ләкин мин шуны беләм, ул Гәлсәргә тиклем уйлап йөргән, училищены тамамлаган бит инде, сәнгать училищеһен. Бер дус егете уга әйткәндә инде, актерскийга керергә булып киткәндер. Янда кызык момент булды бит әле. Актерскийга үзем поступать иттем. Шуннан үзем укырга кергәндә, минең дус егет, кем белән без 3 ел Вилдан Мезбахов Нур театрында әле эшләде. Менә ул Нур театрына эләкте минем аркада. Менә язмыш дигән әйбер бит ул. Менә ул ниндидер шундый кызык момент. Уны көчләп алып барган. Шуннан ул миңа карый да, ул менә карый инде. Нишләп син вокальныйга укырга кирмисең? Мәйтәм, миңа вокальный просто кирәкми, мәйтәм. Мин театральныйга барып поющий актер булырга бәлки, мәйтәм. Мин үземне шунда санап карасы килә. Инде менә шушы матур аралыкта чынлап та матур иттереп концертлар уза килә. Һәм сез эшли, ниндидер карар кылдыгыз да, бик кычкыртып, кайбер кешеләр хәтта инәгә дә шәнчтереп торалар, фестиваль дип атадыгыз. Аннар инде яна йөрәк дип концерт итеп бирдегез. Менә сездән сорыйсым килә. Ничектер йомгаклау булдымы, ничектер ниндидер үзегезнең биеклекне үзегездә санап карау булдымы? Зефирадан сорыйм әле, менә фестиваль дип чыктыгыз, матур итеп, әлбәттә матур җырлар тезмәсен бер оештырып бер концертка. Фестиваль дип сыгардык, әлегә баягы Рәдифтең ошу 10 елдан ашу эсендә язган җырларын, иңдәрен бер епкә тезеп байрам формасында эшләргә. Һәм ул гына түгел, кем ошо дәврдә Рәдифтең иҗадында катнашкан, булышкан,
ярдәм иткән, бына шул ук аранжировщиктар, шул ук клипмейкердар, шул ук йыр авторларына ниндидер бер теге баһалау. Унда үзебезнең статуэтка эшләттек. Статуэткага һәр беренә исемләп, язып, йыр авторларына шулай бирдек. Хатта беренче балан янкегә аранжировка эшләгән Руслан Нигъмәтовты искә алып, сәхнәгә сыгарып уга бирдек. Менә иҗат кешеһе өчен бит инде шул бер Күңеле була. күңеле була, бер катырга ла, бер унда теге статуэтка ул теге күпме тора икән, уныһы ла мөһим түгелдер бәлки. Ләкин уның искә алу, уныңа рәхмәт әйтү, ул үзе бер зур теге уның иҗадына бит инде ниндидер рәхмәт һүзе дигәндәй. Шуннан Зифа апай элек бит инде эшләйник һәр бер теге байрамга фильмдар, музыкаль фильмдар эшләйник. Бына шул вакытта мин дә үзем эшләп карага булдым инде 8 мартка мөхәббәт илселәре дип. Үзебезнең гәлсәрдәр менән һәм һәрбер шигырь шулай ук Нурлан Ганиевка тематик шылтыратып шигырь яздырабыз, ул ебәрә Рәдифкә. Рәдифте бер азнага бикләп куйдык өйгә. Был һәрберенә йыр яза. Һәрбер теге тура килтереп, унда японец та бар, Кытай да бар, испанец та бар, француз да бар. Бына ул шуларның тематикаһына йыр яза. Нурлан шигырь яза, мин фильм төшерәм. Бына ул үсеп өлгерү бит әле ул. Иҗат дөньясы галәмәт матур биеклектә бүген. Галәмәт матур биеклектә, шагу биеклектә дип әйтергә кирәк инде. Моны билгеләмәй мөмкин түгел, синең тавышыңны бик күпләр хайран ярата. Бик якын итеп кабул итәләр. Репертуарындагы җырларны кушылып җырлаучылар бик күп. Мин шәхсән үзем дә беләм. Мин үзем дә бик гашыйк синең моңа. Шуннан Рәдифне инде бик иҗаты белән бергә аз гына ял иттерик. Ике хатын, ике яктан кысып, теге сорауга җавап. Менә Земфира. Мин инде күптән хыял бер чәшке чәй эчкәндә юк шушы Земфира белән дидем. Туган телгә рәхмәт, минем тормыш кашылды хыялына. Ис китмәле, холык фигыле, ис китмәле кеше икәнеңне үзең белеп яшисеңме икән? Иң беренче сорауларымнан конкрет китәсем килә синең иң беренче булмышың инде шул кадәрле син шул кадәрлек гаиләдә термәк булып үскәнсеңдер. Шул кадәрлек кичкенә чакларынан мин инде вакытны күп алып, менә беренче ниең шул булдымы, кайда йырларың юк, ул сорауларга да хәтта тукталып тормыйм. Гәлсәр Сандугашны булдырып кына син күпме иҗат җимеше республикага бирдең. Хәзер аларның күбесе республикадан тыш матур җырчылар булып китеп, канатлы булып яшиләр. Сиңа бик күпләр рәхмәт әйтеп яшәргә тиеш. Ул гына түгел, син телевидениедә эшләгән вакытта күпме шәхесләрнең иҗатын яктыртып тапшырулар эшләдең. Әле бына Зифа апай уйлап, мына башта һөйләшеп алдык бит инде. Нык шатмын, бына кемдер гүрияһе булып китһә, истән теге кылт итеп кала инде. Минең тапшыру калды дигән, төшереп калдым дигән. Менә шул уй кала инде. Менә мин дә шул синең белән бик горурланып, әле янәшендә утырып, сорау бирәсем килә. Үзеңнең сабыең, балаң кебек тудырган Гәлсәр Сандугашның бүгенге язмышы. Менә ул бүгенге язмышы, әлбәттә, ул Гәлсәрдеке генә түгел, гомумән мине әлеге бүгенге көндә Башкортстан эстрада язмышы бурсый. Уны һөйләшеп тә алаган осрактар бар. Ләкин миңа Рәдиф бер акыллы фикер әйтте инде. 10 елдан һуң Гәлсәр Сандугаш 10 еллыгын үткәрдек бит инде. Шуннан балалар бер-бер артлы тыва мин иҗаттан, телевидениянан сикләштем дә. Шуннан миңа әйтәләр инде, язалар ул, һаман йырдарын җибәрләр, һаман язалар, Гәлсәр башламайһыңмыни, Гәлсәр дәвам итмәйһеңмени, Гәлсәргә йыр җибәргә ине дип. Шуннан кызыгып китәң дә бит инде, үзем декретта ятам да кызыгып китәм дә эшләргә кирәк. Шуннан сыгып ГТРКла тагыла 15нче ел Гәлсәр эшләрем. Шул вакытта Рәдиф әйтеп куйды, бәлки туктатыргалар дип, бына иң матур мәлендә генә. Сөнки күрде минең нисек теге йөреп эшләгәнде. Үзгәләнгән, сөнки балалар бәләкәй. София шулай ук бик теге еңел генә бала түгел бит инде. Шул вакытта өзгәләнгәндән һуң Рәдиф өйдә үзе 3 бала карап ултыргандан һуң мин телевидениела куна ятып эшләгәндә, бәлки ошо мәлдә туктатыргалар, халыктың күңелендә калган матур Гәлсәр булып, матур тавышлы йырсылар сыккан булып, теге өзгәләнеп ярты йорты ярай бара ул, шайта ул дип теге шундый хәлдә сыгармаска дип. Шуннан минең нисектер теге юк дигәнне килә бит инде эшләргә һаман да теге шулай өйрәнгәнбез бит инде шундый теге темп менән эшләп. Шуннан һаман да тырышып ятып 17нче ел тагыла туган телдә эшләп каранык бит инде. Шуннан һәм үземә сынапта нүктә куйдым. Сөнки халык хәтерендә калган 2005, 2006, 2007, 2008 бына шул вакыттагылар гөрләп торган йырсыларның сыгуы
Һәм адакка табай безнең нисектер эстрадалла ваклана башланы. Ваклану китте акса менән акса бирдем, сыгар мине дигән кеүк талаптар башлангайны. Шуннан ул миңа кагылмай дигән кеүк, менә мин шул вакытта Мотор ягы ябыла. Мотор ягы ябыла, ысын таланттар юкка сыга. Мин уйлыйм инде бу сорауга җавапны мин булай гына дип алганмын дип уйлыйм. Земфираның күңеле бәлки туктатырга кирәк дигән әйбер белән туктый торган түгел, аның күңелендә заманга да әле яраклы булып киләчәктә яңа идеялар белән яңа проектлар үстереп чыгара торган күңел булыр. Киләчәктә без синнән барыбер яңа проектлар көтеп калабыз, чөнки ул синдәге тәҗрибә, синдәге белем, алган белем белән генә бәйле түгел, табигый халатың синең яңа проектларда әлбәттә сынап та карамыйча бик күпләргә яңалардан канат куячак. Минем иманым камил бу турыда әйтәсем килә. Икенчесе, мин белән икәүләшеп эшлисез. 3 баланы тартасыз, тамадада булып эшлисез. Ансы инде аерым рәвештә мин Инстаграмда ленталарны булай гына әйтеп торам. Ай, бүген шунда, иртәгә шунда ничек өлгерәләр, сокланам. Искитмәле. Эшләгән кешегә соклану бит хәзер бик модада түгел, әмма бар сокланган кешеләр берсе мин, чөнки миңа калса хәзер заман шулайга китте. Эшләнми, теләсә нәрсә айрат, кайрат, йөргәннәргә күбрәк сокланыш башланмады микән? Хәтта шул вакыт içендә әле шундасың, әле мондасың, әле рәдифең белән, әле үзең ансы гынамы, дускайларым, хәзер ныграк торыгыз. Ашлар, сөтләр газда утырган булса сүндереп торыгыз, һәр тоша. Ашам, белешмәләр алыйм дип карыйм әле бу араларда бу гаилә турында миңа азрак бит инде тирәнрәк фикерләр тупларга кирәк дип карыйм, бер җирдә Земфира ит сатып басып тора. Мин инде уйлыйм, бу яшыма җиткәндә мине гаҗәпләндерә торган, мин әллә кем түгел, минем күңелем бар бәлки генә, ләкин шуны гаҗәпләндерә, исен китерә торган әйберләр битте дип башкалар. Битте. Исән сау уяндым, бисмиллаһир-рахманир-рахим, кич булды дидем, менә ис китте, шын-шынында бу, анары тапшыруда, теге өчәүдә карасам, бу ни хәл? Бу ни хәл? Был ит татуга сынап та кимдер инде. Подиумнан төшкән кебек фигура гомер-гомергә булды, мин белгәнчә. Подиумнан төшкән кызларга алыштыргысы шибәрлек булды. Әле караса да күз тимәсен генә дип утырам, икесенә дә карап. Шуны тот та, шушы сынны ит сатарга куй. Булды, мин тыңлыйм Земфираны. Әһәд унда минең менән бергә хатып торысы минең иптәш кызды күрдегезме? Күрдем. Шулай ук подиумдан төшкән. Әйе. Ул бана гомумән был ит кибете минең иптәш кызымдыкы. Ул башлап ебәрде 5-6 ел элек. Шулай ук бергә актерда бергә укыганбыз, Рифкат Вакилович Исрафиловта. Уга тиклем ит кибетенә мин баргансы, Рәдифтең уенда булды хәләл ит хату. Хәләл ит менән шөгыльләнү, ләкин тегенеһе килеп торды, мин каршы сыктым. Чөнки мин уны йырда гына күргем килә, мин уны йыр буенча гына ибәргем килә, ләкин Рәдифтең дә шундый хәләте бар. Уның теге нәмә диләр әле? Бизнеска. Батур итеп ул нәрсә сөйләсә дә үзе әйтеп куя. Ләкин ялт Рәдифкә карап ала. Менә шуңа күрә ул урман менән дә шөгыльләнде. Ул ит менән шөгыльләнәм дигәс, мин шунда нисектер ризалык җитте, кискән урманны кая куярга да белмибез, итенә тимә иде. Итенә тимә тинектә. Шуннан мин нисектер каршы булдым, шуннан йырлаһын, йыр менән шөгыльләнһен дип үземсә уйлаганмындыр инде. Һәм Рәдифтән һуң бuna Әлфия бит инде миңа үзе әйтә, Земфира миңа килеп ярдәмлашмайһыңмы дип, ул былтыр миңа мөрәҗәгать итте инде. Былтыргы яй менә 1 ел элек була. Шуннан уйланым да, хатусы эше минең өчен гомумән сит түгел, әсәй бит инде минең гомер вакый хатусы булган кеше. Элекке авылда 2 магазин булды, бере промтоварлар, икенчесе теге азык-түлек. Улар алмаш-тилмәш эшләнделәр, шуңа күрә ул эшләгәндә һәр вакыт без эшләшәйник. Бына шул иткә килү минең өчен ул бөтәһләй нисек кин ит хатырга дигән шундыйрак инде. Әлфия уны белгәнгә күрә, минең эшкә әрһезлекте ул миңа шуңа әйтте, Земфира, ты сможешь. Авылда үскән бала. Шуннан хәзер мин ул калала үскән бала. Кала балаһы шуга өйрәнгән бит инде. Мына ундай теге итләрне күтәреп халу, ташау. Безнең үзебезнең мясник барлыгын бар. Ләкин ул өйрәтеп тора, ушлай сап, булай сап, тегеләй сап, һәм матуррак. Менә шуларны мин өйрәнеп, хәзер мин үзем дә өйрәтеп торып
Кайерда билләмә, кайерда тукалай, кайда нимә икән, хәзер инде мин дә белеп беттем уларында. Касан вакыт бар, мин шунда барам. Миңа язалар, касан киләһең дип. Дежурда турып булса да берәр барыйк әле бергәләп. Инде алданусыз алып кайтачакбыз итне. Әйе, һәм Инстаграмга теге куям бит инде килегез дип, шунан кайһы берәүләр нисәгә тиклем булагыз дип ядалар инде. Мен әйтәм, һә 1 сәгатьтән китәм килегез дә, шулар югырып килгән булалар моны. Bir күрүдә гашык булдым мине сиңа, шушы көннән алып тыңгы юкы миңа. Күңелемдә син йөрәк ничек түзәр, күзләрем көндә сине эзләр. Син генә хыялымда, кайларда гына йөрсәм дә син генә уйларымда. Син генә хыялымда, кайларда гына йөрсәм дә син генә уйларымда. Инде дә бик матур тукталыш була торганы ул сезнең гаилә. Мин инде бигрәк күзәтәм, сокланам. Вакыт булмаса да бер-ике сүз булса да язып куям. Балаларыгызның матурлыклары, балаларыгызга мөнәсәбәтегез, шул кадәрлек якты гаилә, күзләр тимәсен дип карыйм һәр вакыт. Караган вакытта да һәм ике бала, менә дигән шалкан кебек үскән балалар янына Аллаһ Тәгалә тагын да сынау итеп Софияны бирде бит инде. Бик күпләребез беләбез. Бик күпләребез инде үзен яратабыз, сездән башка да көтеп торабыз фотосурәтләрен. Үзе шундый чынлап та кояш дип әйткәннәр алар турында. Үзенчәлекле бала бит инде. Bir günне дә авыру дип әйтә торган сүз аңа кагылмый торган бала. Аны белгән кеше булса чынлап шулай диярләр. Мин инде бер генә чырак түгел, аларның якыннан да ул балаларны беләмен, шундый икәннәрен инде шул кадәрлек матурлык. Ничек кешеләр табасыз, ничек бер-берегезгә, ничек менә шушы аралыкны үтәлдегез, сынау итеп килгән аралыкны икегездә. Төрле халыклар бар. Хәтта мин синең бер тапшыруда менә кемдер табиб кирип әйтеп, башта сиңа баланы калдырып китәсеңдер инде, мондый баланы алмассыздыр бит инде дигәннәрне кадәрлек башлап үткәнсез шушына һәм бүген инде сез аны бөтенләй үзегезнең тулы гаилә итеп, матур итеп алып барасыз. Бу турыда сөйләшмәм мөмкин түгел, Зинфира. Ул балада Аллаһ Тәгалә белән бирелгән аңардагы энергетика, аңардагы ничек дип әйтәм, менә шундый илһамлык, ул чыннан да безгә көч бирә. Но сынау инде, ниндидер сынау булса да, барсы да Аллаһ Тәгаләдән, шуңа күрә барсы да Ходай Тәгаләнең кулында һәм үзебезнең кулда, үзебездән тора инде күбесе. Ходай Тәгалә кешегә үзе күтәрә алмас, үзенең күтәрәлер генә сынау бирәмен дигән. Шуңа күрә был безнең күтәрә алырлык кынаудыр дип мин кабул иттем. И Софияны да без Аллаһка шөкер әйтәбез. Авыр бала дип әйтеп булмый аны. Ул андый, конечно, төрле степендәге теге андый балаларны без үзебез дә бик күп күргәнбез бар, карап торабыз. Һәр вакыт теге Аллаһка шөкер дип куябыз. Аллаһка шөкер дип куябыз. Ул шундый позировать итеп үстерәндәй фотосурәтләргә төшә белә. Шундый кыланчык кына, матур гына сабакай булып. Башта, әлбиттә, башта тугаста без бит инде белмәдек. Ну, иң беренче авыр булды, конечно. Авыр булды. Ул күз яшьләре әз түкмәдек. Без белмәдек бит. Безгә берәү дә әйтмәне, ул нисә табибларга күрендем, үзилар эшләнделәр. Бер уйлаһаң, әлеге теге шундый заманала, менә шулай кирәк булган. Шул бала яшенеп калган, тимәк, ул күрәтмәгән. Туарга тиеш. Туагы бала булган. Мин тапкас икенче көндә генә белдем бит инде уны. Нишләп врачлар йөгерешә башланы икән тигәс кенә. Шуннан Рәдифкә әйттем, һаман истә икебезнең коридорда косаклашып илап торган мәл. Уны әлбиттә онтырлык түгел. Һәм бер нимәнән куркылды? Ул синдром Дауна дигән һүз, ул без белмәйбез уны. Ул ишетәбез. Безнең өчен ул нык куркыныч диагноз. Яңгырадлык. Куркыныч нимә икән дә белмәд. Тиктер менә шундый караңгы нигә җир астына ташланган күк шундый диагноз яңгырады ул безнең өчен. Чөнки кеше үзенә килеп кагылмаенса бер нәмә турында без ул турында укымаганбыз, белмәгәнбез, безгә кагылышы юк уның. Шундый балалар бар икәнен беләбез, ләкин ул нинди авыру, нимәшле, нисегрәк балалар ул турында бер нәмә дә белмәйбез. Һәм адактан укый башлап кына теге ниндидер мәгълүматлар ия торгас кына, бул бит улай куркыныч түгел икән, шулай торга була икән, булай торга була икән. Уныһын уйлай башлайһың, башта бит инде ишеткәне без бар бит инде. Минең бана без Жукова
поселогында торганда бер хатын гелән балаһын кит даун ко görмәле дип әрләй. Ягъни ишеткәнем бар. Кит әле даун ко кыланма әле дип. Бана ул халык телендә ул ниндидер шулай күскән, исәрлек булып, ниндидер насар гадәт булып. Бана шул гына колакта яңгыраган. Укый башлагас, белә башлагас, шундай ата-сәйдәр менән күрешә башлагас, сөйләшә башлагас кына улның ниндидер авыру түгел, шулай хромосома булып сыккан инде, үзенчәлекле бала булып сыккан. Әнкәйемнең назлы карашыннан моңсу дөньям балкый ямелерәк. Әнкәйем иштән алган җылы икмәк алма хөрмәләрдән тәмлерәк. Әнкәйемнең җылы сүзләреннән сагыш борчуларым тарала. Ey Xudoyim газиз әнкәйемне бәла казалардан арала. Менә бит инде күпләребез белә, Яшерин Батырын түгел, үзе теләп сайлап алып, ничә ел намазда, әле изге айда утырабыз, Рамазан айы. Моңа ничек килдең син, Рәдиф? Ничек син шул дин юлына шул кадәр нык, үзеңдә менә катгый рәвештә карар кылып басылды шул юлга? Мин аны уйлана башладым, бер 7 ел элек ныклап. Мен үзем теге ничектер үземә әйтәм инде, менә буштан түгелдер. Бу тормышта менә тик кенә берни дә булмый. Һәр нәрсә дә Аллаһ Тәгаләдән килә. Шуңа күрә ул кемнеңдер күңеленә иман нуры салса, кемгәдер иман бирмәсә бирмәй дә куя. Кемдәдер иман булмый да куя. Кемдер намазга килә, кемдер килмәй. Шуңа күрә инде бу әйберне, иман дигән әйберне күңелгә кертүне мен иң зур бүләге дип исәпләйм, чөнки сыннан да менә бәләкәй чактан мәктәптә укыганда ул мәчеткә йөри башладым. Беренче сүрә шул Аль-Фатиха сүрәсен өйрәттеләр миңа, мулла абый, безнең бар абзый бар иде. Ул аңардан өйрәндем. Шуннан училище, Уфа сәнгать училищесына укырга кергәч, тагы да бит инде Тукай мәчетләргә дә генә көндә азан ишетәсең бит инде. Күңелгә ниндидер менә барыбер азан ишетсәң, ничектер йөрәкнең тибеше дә ныгаеп китәме. Шунда мәчеткә йөргәндә мин үземне ничектер менә күңелем тынычланып, үземне менә иркен, ничек дип әйтим, мәчеткә керсәм, нишләптер минем менә аңлатып булмый аны. Рәхәтлек тоям мин аны. Ниндидер рәхәтлек була минем, тынычлык була. Шулаймы? Менә бик күп кеше әйтә, җыр-җырлап йөреп намазда булу бик яхшы да түгел ди. Сиңа яшь кеше буларак моңа карашың нинди? Шулай дөрес әйтәләр. Если мин җырласам, әйдә аракы эчик, бер-ике рюмка күтәреп куйыйк дип җырласам, әлбиттә ул начар җыр. Или анда ниндидер икенче начарлык сүзләр, мәгънәсе, җырның мәгънәсендә начар, тәрбиясез сүзләр булса, ул синнан да уже харамга керә. Менә берәрсе әйтер иде, син түбәтәй кигәнсең, кырыңда остабикә булып утырырга тиеш Зинфира яулык бәйләп дип. Зинфираның мөнәсәбәте ничек намазга? Дингә карата дип әйтмим инде, дингә карата әлбәттә синең мөнәсәбәтеңә ачык аңлашыла. Ләкин менә Рәдиф артыннан 5 вакыт намазга утырсаммы әллә дигән көннәр юкмы? Әллә син икенче төрлерәк саграк карыйсыңмы бу якка? Мин шундай кеше, мин эшләһәм, эште yerine иткереп эшләргә тиешмен. Әгәр дә мин намазга киләм икән, мин бында ысынлап та бер көндә калдырырга тиеш түгелмен, минең бүтә теге төвәл башкарылырга тиеш. Ул нык җаваплылык, һәрбергә җаваплылык белән карый. Шуңа күрә әгәр дә тегендә монда ниндидер минең уйлар туа икән башта, үзем намазда яулык ябынып йөрим икән, демәк ул дөрес түгелдер дип уйлыйм. Шуңа күрә мин һаман бага әле әдер түгелмен. Ичке халәтең? Әле. Күңел торышы менән, истәге кисерештәр менән
мин гомумән әле үзем әзер түгел. Ләкин мин Радифте Ну, ураза тота. уразаны булгансы булдыргансы тотам. Һәрбер елда тотырга тырышам. Бик мәслихәт дип әйтәсе килә бу җавапларга караш. Инде дә кызыклырак, матуррак, кыскарак тота торган сорауларга килгәндә, менә ураза тоту бер хәл әле, менә бу гәүдәләрне ничек тотасыз? Диета тотып ултырган юк. Конституция гына түгел бит инде ул барыбер. Юк, диета тоткан юк. Хәрәкәт инде сезнең артыгы белән йөгерү. Хәрәкәт артыгы менән, чөнки Сафия артынан тик утырып булмай. Шулай итеп рәхәтләнеп ултырып булмай өйдә. Һәр вакыт Сафияны карап торырга кирәк. Тонуста тотасыз, нәрсә куркыта? Курка торган бармы сезнең гаиләдә берәр? Менә мин шул әйбердән куркам дип. Но Алдагы тормышта. куркыта торган әйбер ул бар кешедә дә, бар адәм баласында да бер әйбердер инде, барыбызда да шул кемнәрнең балалары бар, гаиләсе бар. Мин шуңа һәр вакыт әйтәм, һәрбер вакыт әйтәм, концертта да әйтәм. Шундый менә ураза аенда да шундый теләктәмен. Но куркырга ярамый, барсы да Аллаһ Тәгаләнең кулында. Аллага тапшырырга да бисмиллаһ әйтеп яшәргә кирәк. Шуны беләм. Ә инде иң мөһиме илебездә тынычлык булсын. Мин дә шулайдыр, һәр вакыт кистәрен уйланам бит инде шул кайһы бердә йоклый алмай ятһаң, нимәлер уйлап, шунда Сафия эргәлә мыштып ятһам, әйтәм, эй, ошо балаларны үзебез генә карап үстергә язсын. Кеше көнне калмаһын дигән уй туа. Кеше ир баланың терәге таянышы, уртак була һәрбер сире, кайгысы куанышы, кайгысы куанышы. Бәхетле балачак өчен рәхмәтем әти сиңа. Иннәргә терәп яшәйек әле бергә. Бәхетле балачак өчен рәхмәтем әти сиңа. Иннәргә терәп яшәйек әле бергә. Авырлыктан ничек чыгасыз тиргәшкән Без вакытта? барыбыз да тере кешеләр, төрле заман, Еш төрле буламы вакыт. тиргәшүләр? Юк, хәзер юк. Менә монда карап сөйлә. Менә тиргәшү еш Элек буламы? булса булгандыр, хәзер әллә. Без уже Зифира. Юк, без Бер ничә ел, галыйма? хәзер 14 ел яшәп, Юк, ул бер-беребезгә өйрәнә башладык, бер-беребезнең характерны беләбез. уны бар инде, Әле характерды беләбез. наоборот, мин менә уйлавымча, теге күп әйбердә, күп вакытта элегрәк булса, мин беләм менә шулай, менә монда да, шундый урында да Сабырлык. Сабырлык кирәк вакыт, кай вакытында. Кай вакытны ул миңа каршы дәшер икән беләм, ә хәзер ул аны әйтмәй, ул икенче төрле уже икенче фикер Минем үзгәргән. күрше нәрсә уйлый икән бу Икенче турыда? карый. Мин үзем холкым менән мин нык импульсивный кеше бит инде, кызумын. Бәреп әйтергә лә магу. Нык итеп мактап та ебер алам шул мәлдә, нык итеп каты итеп әйтә алам, шуннан үзем онытам уны. Чөнки мин уксы, йондызлыгым Бәйнә буенча. бу тегендә эшмәйер әле миңа дип үзен уныткач бит. Шуннан үзем ни өчен ул кеше миңа үпкәләгән, эй, шул һаман шуның өчен йөрөйңме дип әйтә алам адактан. Шуңа минем тирәләгеләр уны минем холыкты белгәнгә күрә бик игътибарда әйтмәйдер, Радиф тә уга өйрәнгәндер дип уйлыйм. Но элегрәк Радиф ул тынысрак холкы, ул бәлки яйрактыр да, бәлки озаграк уйлайдыр да. Мин тиз генә уйлыйм да, тиз генә эшләйм да, шуны әйтәм, һәм карыйм, һаман эшләмәгән дип уйлыйм бит инде. Әлбәттә теге холык фигыль барыһы ла үзгәрмәгән хәлдә лә Гомумән әйткәндә без бер-беребездән өйрәнәбез. мөнәсәбәт үзгәрәлер бәлки. Теге шул Без бер-беребезне теге изучать итеп бер-беребездән күп әйбер, менә күп файдалы әйбер алабыз бер-беребездән. Аннан борылып Борынгылар тиргәшкә, әйткән бит, борылып бер бит әле кешене җумыш төшә. Борынгылар әйткән бит, бер кешене тыңла, бер олын тыңла дигән. Шуңа күрә Сез аралашырга яратасыз икәү, сөйләшергә яратасызмы? Без Сөйләшеп килешәсез. безнең шундай матур безнең шундай элек бер ул элек була торган төнне балалар йоклагас ятта йокла бит инде. Тәк кызык башлады. Төнлә балалар йоклагач, мин борылыбрак утырдым. Ятта йокла бит инде. Ничек инде сез бит әле яшь, ятта йокла. Юк, әйтергә әйтәм, менә утыңды хүндердә ят бергә караватыңда бит. Юк, без сәй кайнатабыз. Шунда балалар аллергетик
балалар өйдә булгас, безнең теге тәмлекәстәр Чөнки үскән менә безнең бит. күпчелек режим Шунда шулай. тегеләрне алып төшә. Шуларды алып төшәбез, матур халыктарга халабыз, вареньяларыбызды сыгарабыз. Шуннан икебез сәйисә И башлайбыз. бәләкәчләрнең төшләренә кирип ята. Шуннан бер икебез сәйисә башлайбыз. 3 буламы, 4 буламы ул. Еш Артында. әйтәсезме бер-берегезгә иркәләү, җылы, матур сүзләр. Элегрәк мин Радифкә гелән матурым дип әйтәйнем. Ул да миңа шулай әйтә. Хәрдә әйтәм бу. Ул миңа һаман матурым ди, мин уңа хәзер Синең кайсы вакытта төшеп калды соң? ул кайгы вакытта төшеп калды. Бер ачуланган вакытта микән? Юк, балалар Юк, күбәйеп вакыты киткән юктыр ул. Или вакыты юктыр. Әллә балалар күбәйеп киткәндәме? Нисектер ул һаман миңа матурым дип әйтә ул. Көнләшү. Кияүгә сыгып яшәй башлаганда мин нык көнләшү нык булгандыр дим. Синдә. Миндә. Радифтән белмәйм, ләкин миндә ул хис нык булды. Бәлки яшь егет, кызлар күп, концертлар, бәлки шунан, бәлки үземнең ниндидер караш булгандыр. Ләкин Аңлашылырлык, көнләштерерлек адымы булдымы? Азрак кыйык-мыйык. кыйык-мыйык та булып алгандыр инде. Кара тый карый. Кыйык-мыйык та булгандыр инде. Тормыш бит инде ул теге. Тылсым таягы икигезгә дә кулыгызга килеп эләксә, син нишләр идең? Аннар Зинфирадан җавап көтәбез. Сезнең гаилә өчен генә түгел, үзең өчен гомумән тылсым таягы бүген сиңа тоттырдылар. Менә берәр тормышка ашыр хыялыңны. Тормышка ашыр хыялымны. Иң зур хыял безнең мусульманнарда инде ул ничектиләр? Раббана атина фид дөнья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва кина газабаннар. Счастье в обеих мирах. Бу дөньяда да, теге дөньяда да ныңда бәхетенә ирешергә насыйп итсен. Амин. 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 Бу сүзләрдән кушып инде нишләп алай уйлыйсың дип булмый, сорап Зинфира. Тылсым таягы сиңа күчте. Мин тылсым таягы миндә булһа, ана шул бингелән бөтен мәне Сафияга курам инде. Сафияны тиз генә теллейтернем. Ана шулай без һөйләшкән кебек бөтәһе уны аңлаган рәвештә, без генә ата-әсәһе, тугандары гына уны аңларлык булмаган теллейтернем. Һәм әлбәттә тегеләй булай авыруларыбыз булһа, шуны юнәтернем беренче сиратта. Әйтәсе килә, тискәре сыйфат бу кешедә бигрәк менә шушы ягы булмаса, миңа җиңел булыр иде, бармы? Аркырлыгы бар. Салават районы бит. Гомумән. Кай вакытны ул кирәк әйбер. Аркырлыгы бар, ләкин ул ир сифатлылар дип мин үземсә хәзер халам инде үземә ыңгаягын карайым инде. Ирлек сифатлылар дип. Артмаган якка яткырасың инде ул сифатында. Әйе. Башка монда булай әйтәсең бит, менә плюслары бер аркылылыгы белән ярар инде, шорт с ним дисең. Әйе, шуңа күрә аркылы чакта Зинфираның кайсы тискәре сифаты бар манырда шундый. Дия торган әзрәк. Аның турыда мин әйтеп тормыйм инде. Чөнки Коръәндә дә язганнар бит, хатын-кыз эшләнгән Адам алейхиссаламның из кривого ребра диләр бит инде. Шуңа күрә аны не надо пытаться Хандырырга может. не надо аны турайтам дип тырышырга кирәкми, надо принимать какой есть. По-другому үзенчә. Эштән берендә сорауларымның җавапларын ала алмыйча вакыт җиткизлегендә сыдырылып үтте дә китте дип әйтәсе килә. Алар ди уйлап җаваплар биреп утыра торганнардыр. Әлеге дәвамда мин аларга карап, алга барган сайын сыкланып, үземә аларның әйткәннәрен генә түгел, үзләренең барлыкларын сеңдереп утырдым. Шушы вакыт, бергә булган вакыт аралыгында һәм һәр даим шушы вакыт аралыгында ерак еллардан 14 елдан бу елгаса килгән, әлеге минутларгаcha алып килгән юлда исеңдәме дип, исеңдәме җәйге айлы кичтә яратам дип сиңа эндәштем. Шул сүземне ишеткәчләр гүя, сандугачлар бездән көнләште. Исеңдәме артабан Радиф әйтә. Гөлләмәләр бүләк иткәнне. Шәшкәләрдәй матур, бәхетле бул, эй, кадерлем, диеп әйткәнне. Еллар үтәр, алга таба барыр гомере бу матур гаиләнең. Изләрегезгә гөлләр сибә-сибә, орлыклар төшерә-төшерә. Ай үтеп, сәгать үтеп, минут үтеп, бер-берегезгә карап алырга да вакыт күрмичә сакланып туймасы мәхәббәтне саклап, артка кайрылып караган елларда исеңдәме, Зинфира, исеңдәме, Радиф дип әйтерлек иң зур байлыгыгыз сөю саклансын.
Илаттым инде бу Назифа апай. Амин. Атлансын киләчәктә. Сезгә шундый теләктә каласым килә. Һәм тагын да Рәдифнең матур җыр юллары бар. Мин бу арада сайлап кына тыңладым җырларыңны. Мәхәббәт яшәтә. Иң авыр тормышта яшисе килмәгән көннәрдә дип әйткән бер юлларың бар. Җырда яшиселәр килә. Яшиселәр менә шундый матур мәхәббәтле парларга, җаннарга карап. Шулаймы? Бездә шундый халәт. Сездә дә әлеге минутларда шундый халәт калдыра Земфира һәм Рәдиф һәм Земфира күзгә күз карашып тапшыру ахырына якынлашты. Алдагы күрешүләргә кадәр.